Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Гаилә бәхетенең сире нәрсәдә соң? Бу сорауга һәркем үзенчә җавап бирер. Кемдер яхшы эш һәм лаеклы хезмәт хакы дип исәпли, кемдер бәхетне көйле барган көн күрештә күрә. Тукай районы Сәмәкәй авылында яшәүче Әлфирә белән Раиф Исхаковлар өчен бәхет сире зур тату гаиләдә, аның кадерен белеп яшәүдә. Өйгә илтүче юл проектның бүгенге чыгарылышы үз улларыннан тыш, балалар йортыннан тагын 2 кыз алып үстергән Исхаковларның бәхет сирен ачыклауга багышлана. Җирдә миңа ни кирәк? Әти дә, әни кирәк. Җирдә миңа ни кирәк? Без яшәгән өй кирәк. Менә без Тукай районының Сәмәкәй авылында урнашкан йортта, өйдә, Исхаковлар гаиләсендә исәннәрмесез, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Исәнмесез, Аллага шөкер. Тормышта бит инде гаилә башланып китсен өчен әле бер-береңне очратырга кирәк. Сез бер-берегезне чөгендер басуында тапкансыз бугай. Ничегрәк булды ул? Әйе, без бер-беребез белән чөгендер басуында таныштык. Элек бит инде басуга укучыларны ярдәмгә чакыра торганнар. Мин шунда агроном булып эшләгәчтен басуга килгәнем инде укучылар янында. Алфираны шунда күрдем. Ни өчен сез менә шулай авылда калырга булдыгыз? Элек-электән инде авыл тормышын, авылның матурлыгын яраттым. Шәһәргә китүне бөтенләй дә уйламадым. Безнең инде икебезнең дә шул шәһәрдә без бер көндә тора алмас идек. Безнең төп ниебез менә шушы авылны яратабыз. Авылның тынычлыгын, авылның матурлыгын, авылның кешеләрен. Biz килгәндә монда авыр еллар инде 97нче елы, бик авыр еллар, акча зарплата бик бирелмәйдер. Шуңа күрә инде без мал асрадык. Аннан соң инде әкренләп уже мин фермер булдым. Хәзер инде басулар бар, основном авыл хуҗалыгы бу игенчелек буенча. Раиф һәр эшкә дә маһир. Үй кирәк яраклары, дәрәңге утырту җайланмалары дисеңме, хәтта танк кебек тракторда ясаган, хезмәтеннән тәм, тормышыннан ям табып яшәүче кешенең башкача була да алмый. Беренче улыбыз Илнар исемле. Без аны инде бик көттек. Һәм инде аның исемен иптәшем туган шук инде Раиф әзерләп куйган иде. Малайыбыз булса безнең Илнар булар дип. Bir bala, юк бала, 2 бала, ярты бала, 3 бала, 1 бала. Илнарга иптәш алып кайтырга кирәк бит инде, әмма язмыш үзенчә шаяра. Көткәндә бирми, көтмәгәндә каршыңа чыгарып куя. Табиблар Әлфирә ханымга 2нче тапкыр әни булу бәхетенә ирешә алмыйсыз дип үзәк үзгеч хәбәр җиткерә. Шулай итеп Әлфирә ханымның кыз алып кайту теләге шәлпәрәмә килә. Югыйсә чәчләрен үреп, матур күлмәкләр кидертеп, җитәкләп йөрүләрен күпме хыялланган иде. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән туасы җан булып, безнең инде 93нче елда 2нче малайыбыз Илмирабыз туды. Тормышың түгәрәк булгач дөнья мәшәкатьләре борчымый, үз җаена тәгәрәп кенә бара. Әти-әни уллары Илнар белән Илмир үсеп буй җиткәнен абайламый да кала. Бар да җитеш кебек. Чәчләрен үрерлек кыз гына юк. Кыз да кирәк инде, кыз алып кайта алмадык. Алфираның кыз җитәкләп җиресе килде, кызларны яратты. Аның фикере буенча инде без фикере буенча инде, аның теләге буенча дип әйтүем инде. Кыз алырга булдык. Әле Әлфирә ханым аны тиз генә бирмәгәннәрдер. Белүемчә сез төрле балалар йортларына йөргәнсез, күчтәнәчләр күтәреп. Әйе, без инде менә шушы кыз бала аласы килде. Аларны матур иттереп, чәчләренә бантиклар куеп, матур күлмәкләр киеп, үзем белән бергә ятып йөрисем килде. Һәм инде мин шушы фикремне иптәшемә әйттем. Иптәшем аны бик теләп кабул итте. Шуннан инде без тәрбиягә бала алучы гаилә булып теркәлдек. Ләкин аны бик тиз генә бирмиләр икән. Без 4 ел чиратта тордык. Инде гаризаны яңартырга дигәч, без инде бирмәделәр инде безгә балалар дигәннән соң. Без үзебез эзли башладык.
Түбән Кама балалар йортына барып карадык балаларына, Матвеевка балалар йортына барып карадык балаларына, ләкин анда да инде без теләгәнчә генә биреп җибәрмиләр икән. Һәм инде 2010 елда безнең бәхетебезгә хәбәр иттеләр инде Әгерҗе районында 2 кыз бар дип, 2 бер туган кыз бар дип. Без менә шуларны күрергә киттек. Мин машина белән аларны көтеп торадырым. 2 кыз кайтып килә, бәләкәй генә карана. Менә шул хәтердә калган минем. Бүгенгедәй хәтердә. Уйладым инде, мәйтәм бу шушы кызлар инде. Менә шул вакыт минем хәтердә калган. Ничә яши алар әле кичкенә булгандыр инде? 10 яши Альбинага, шулай бит? Әлфинәгә 8 яши. Алар шундый матурлар булып, шундый шибәр кызлар, икенчесе дә шундый матур зәңгәр джинсы күлмәкләр кигәннәр, мәктәптән кайтып киләләр инде. Кызларның үзләре белән дә сөйләшергә, кызлар, менә сезгә инде директор бәлки мәктәпнең әйткәндер, менә сезне бүген карарга киләләрме, ничек дип әйткәннәр, хәтергездәме ул көн менә әти белән әнигез килгән көн барбер искә кереп кала инде бала вакытта шулай бит. Менә кайсыгыз әйтә ала, Альбина әйтәсеңме, менә ничек килеп керделәр? Мен ул көнне бик хәтерләмим. Мәктәптән кайтып килешлегенә мин бер машина гына күрдем. Анда кешеләр утырар ди. И бер карт кына кеше чыкты. Бабай булды бугай. Бабай белән бергә килгәннәр. Бездән сораганда, әни, безгә киләсезме? Апам әйткән, если только навсегда дию. Ул вакытта әле сез татарча белмәгәндер? Юк, Әлфинә безнең бөтенләй дә татарча аңламыйдыр, Альбина әзгенә татарча аңлыйдыр. Аларны инде директор алып төште безнең каршыга. Аннан соң сорадылар инде, менә кунакка барасызмы дип. Шунда Альбина әйтте инде, кунакка бармыйбыз, гомерлеккә кайтсак кына кайтабыз диде. Шуннан инде мин тукта инде мәйтәм, соңгы сүзне иптәшем әйтсен дип, мин ярар, без әле уйларбыз дигән. Уйларбыз, без яңадан килербез әле дим инде. Шунда инде иптәшем инде Раиф инде. Юк инде нишләп уйлап нитеп торабыз? Әйдәгез кызлар, җыендыгыз, кайтып киттек диде. Шушы төп сүзне ул әйтте, соңгы сүзне. Ну, кызлар миңа ошадылар инде, аларны шуңа алырга булдык. Алып кайткач да бит инде шундый фикер килде башыма. Булар бит миңа кунакка гына кайткан балалар түгел. Минем алдымда безнең алда шундый зур җаваплылык бит, без бит буларны гомерлеккә дип алдык дигән бер курку килде. Булар бит бер атнадан кайтып китә торган балалар түгел дигән уй килде. Бала йортынан тәрбиягә алу саваплы гамәл. Тегендә тәрбия икенче төрле булгандыр инде. Менә минем хәтердә калган аларның өстәл артында утырганда уже менә безнең битендә өйрәтелгән авылда бөтенләй бер өстәлдә тора. Печенье, пряниктә тора. Алар сразу менә минем күз алдымда истә калган печеньене алдылар да аларны алып куйдылар. Менә анда өйрәнгәннәр, наверное, шулай. Мин аларга аңлатып әйттек инде. Бездә теге печеньене инде соғытта тора, кире хәт үзеңә аласың шулай иттереп. Менә шунысы хәтердә калган. Тора бара андый ниләр алар инде әкренләп аның шәйберләр бетте. Без аларны якын иттек. Мин аны икесендә инде үз балаларым кебек кабул иттем. Аларны бик яраттым мин. Аларның бит исемнәре дә. Берсе үзем сыман Альбина, берсе Әлфинә. Үз балаларым сыман исемнәре дә минем күңелгә якын. Шулай иттереп яшәп киттек инде без алар белән. Мәктәпкә килгәндә мин хәтерлим, классташлар мине ике яктан җитәкләп, бөтен мәктәп буенча алып киткәннәр күрсәтергә, шунысын хәтерлим. Булай инде аралар безнең әйбәт булды инде. Безнең класста 5 кеше бугай, исемдә дөрес булса, 3 кыз, мин белән инде 2 малай. Без анда бөтенбез дә дусы, сразу практически. Каршылда гайбәт, мин вакытта 10 класста укыйм инде. Кызлар белән
гел әйбәт отношения булдык, бергә мәктәпкә йөрдек, бергә бер-беребезне теге поддерживать итеп тордык. Оларына яклаучы, саклаучы абыйлары да булды инде. Һәм инде шуннан да ике улыма да рәхмәтем шиксез. Үсмер вакытларында шундый аңлашылмаучылык киеп чыкканда, миңа шуннан да балаларым ярдәм итте. Мин инде бер шулган вакытта да менә шул бигрәк тә кеше малаем. Әни, син әле яшьләрне аңлап бетермисең. Бу хәзерге заман. Һәрбер кеше үзенең хатасында өйрәнә. Мин үзем сөйләшермен. Һәм алар миңа караганда эш серләрен башта абыйлары белән, абыйлар өйләнгәнче абыйлары белән бүлештеләр. Абыйларына сөйләделәр, абыйлары аларга киңәш бирде. Бергә уйлайта инде. Унигалар бәләкәйдәр, унималар белән. Мин килен булып кирип килгәндә, кызлар инде монда иде инде. Әтиәне бик яхшыларны тәрбияләделәр. Бергә үстек инде дисендә була. Бүләкләр апайта миндә аларга шавылдан. Тәмләйберләр, конфетлар, шоколадлар. Бик ошатты мин аларны. Алар да миңа Гүзәл апаны күрделәр. Һаман да Гүзәл апа дип кенә торалар. Әти-әнине дә, туганнарны да беркем сайлап алмый. Альбина белән Әлфинәнең бәхетенә әнә шундый олы җанлы, үз балалары итеп яратып тәрбияләүче әти-әни туры килә. Әти-әниләре исән, Әгерҗе районында яшиләр. Әниләре инде бик яшьли тапкан, 16 яшьтә тапкан, бәлки әле алаңда әле аналык инстинктларда ачылып җитмәгән булгандар. Мин аларны гаепләмим дә. Һәм мин кызларыма да әйттем. Инде үзегез хәзер зур кызлар, гаилә, менә Аллага шөкер, олы кызым гаиләле. Бәлки әниләрегез белән күрешербез, очрашырсыз дигәнем, әле кызларым әзер түгел. Әниләре белән очрашырга. Алар инде безнең өчен әни белән әти сез дип әйтәләр инде. Кияүгә чыгу яшенә җиткән кызны үз вакытында кияүгә бирү сөннәт санала. Бик матур иттереп, олы кызыбызны күркәм иттереп кияүгә бирдек. Аларның бөтен карточкаларында, бөтен видеоларында җибәрдем. Күршләренә, әниләренә күрсәтегез. Менә аларның кызлары кияүгә чыкты дип. Һәм кызларыма да әйтәм, мин аларга шиксез рәхмәтле әтисе белән исенә. Алар миңа шушындый матур кызлар бүләк иттеләр. Мин үзем инде әле сәламәтлек буенча алып кайта алмадым. Мин шиксез рәхмәтле шушындый кызларым булганга. Әтисе белән исенә. Балалар йортында үскән сабыйларның нәселе начар дигән фикерләр дә бар. Барысы да тәрбиядән тора. Гаиләдә үскәч, балаларның тормышы җайлана. Бик күп уйлыйм. Алар булмаган булса, алмаган булса, башка гел килә инде. Ир белән дә сөйләшеп утырам инде. Мәйтәм, алар алмаган булса, мин кая булыр идем, инде кем булыр идем? Әлдә ярый. Воспитание әзрәк катырак булса да, кеше булдык без. Кеше арасында йөрибез инде хәзер әйбәтләп кенә. Шулай инде гел елмаеп кына торып бала тәрбияләп булмый. Шулай бит Әлфирә ханым, төрле чаклар була. Сез инде үзегездә мәдәният йортында эшләгәч, алар белән бергә аларны да анда катнаштыргансыздыр. Әйе, алар минем белән, минем инде малайлар ул яктан бик ни түгел, ләкин инде без кызлар белән ике тапкыр инде без Нишкәбил конкурсында катнаштык. Хатын-кыз, ел хатын-кызы конкурсында да катнаштык. Бик күп международный форумнарда да катнаштык. Алар һәр вакыт безнең белән бергәләшеп, Казаннарга барып, һәрбер җирдә үзләренең һөнәрләрен күрсәтеп, җырлап, биеп, башка төрле сәләтләрен күрсәтеп, без алар белән гел бергә инде. Билгеле инде Альбина әйткәнчә, гел тормышта
өйрәткәндә яратышып кына да булмый. Һәр вакытта инде аларга төпле итеп аңлатырга да кирәк. Аның начармы, яхшымы икәнен дә аңлатырга кирәк. Хәзер вакытта да, кайр вакытта кызым менә шул вакытта шулайрак, авыррак әйткән булсам, хәзер менә син аңладыңмы? Хәзерге менә әйләнеп кайта. Ягъни хәзер менә аңладым мин аны дип. Без алай Хәзер генә башка килә. Хәзер генә аңлыйм мин аны, синең менә ул сүзләреңне дип хәзер әйтә ул миңа. Ул вакытта бәлки үпкәләгән дә булгандыр, ләкин ягъни мин ул вакытта әйткәнеңне хәзер аңладым дип. Ата йөрәге таудан биек, ана йөрәге диңгездән тирән. Тәрбиягә бала алган гаиләләр олы йөрәкле кешеләр. Алар картлыкларын уйлап үзләренә иптәш булсын дип кенә бала алмый. Мондый гаиләләрдә аерылышу очраклары да юк. Гаилә җылысын бернинди приют та, мәктәп, училище да алыштыра алмый шул. Иң беренче чиратта мин аларга бик зур рәхмәтле безне алганга. Безне яратканга, безне Авыр чаклар булганда безне түздек, үтеп чыктык. безне үстергәнгә, безгә шул кадәрле күп ярату биргәнгә, абыйларыбызга да инде рәхмәтле. Әти-әниләренә Исхаковларның уллары да бер юлы ике сеңелкәшле иткәннәре өчен бик рәхмәтле. Без бик рәхмәтле үзебезнең әти-әниләргә. Киленнәрне дә бу гаиләдә үз кызлары кебек каршы алганнар. Карап туя алмаслык, бер-берсенә пар килгәннәр. Без аларны бик хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Ата-ана мәхәббәте баланы киң күңелле, ягымлы, ачык йөзле итә. Әниләрнең, әтиләрнең нинди булырга тиешлеген үзеңдә әни булырга җыенгачтың хәзер бераз аңлыйсың, әти белән әни нинди булырга тиеш? Әзерлек кирәк, сабырлык, түземлек инде беренче чиратта. Самое главное ярату. Ярату һәм мәрхәмәтлелек күрсәтү бала тәрбиясенең аерылгысыз бер шарты. Яратуга барыбыз да мохтаҗ. Сине яраткан кешеләр барлыгын тоеп, белеп яшәү безне бәхетле итә. Баланы алганда, баланы йөрәгең белән яратырга кирәк. Әгәр дә син аны йөрәгең белән ярата алмасаң, аны не стоит, наверное, алга. Якын итәргә кирәк баланы. Эльфира ханым, сез нинди киңәшләр бирер идегез? Әгәр дә инде бала аларга уйлыйлар икән, шуннан да моңа әзер булырга тиешләр. Һәм бала тәрбияләүдә иң беренче ярату булырга тиеш. Шин күңелең белән яратмасаң, баланы, мин дә шул ук фикердә, баланы алып, кайбер вакытта кире икенче кайтаралар гаиләләрдән инде. Баланы шин күңелеңнән яратырга кирәк һәм аны үз балаң кебек кабул иткән очракта куркмаска кирәк, аларга кирәк. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән без менә бик риза һәм бик шат шушы тормышыбыз өчен. Аллаһ Тәгаләгә мең рәхмәтле. Хезмәт сөючән, намуслы гаиләләрдә әти-әни үрнәгендә яшәргә тырышучы инсафлы балалар үсә. Гаилә гадел, акыллы, ихтирамга лаек әти-әни дигән сүзләр җыелмасы ул. Димәк, гаиләнең ныклы, тотрыклы булуы өчен әлеге төшенчәләрнең камил рәвештә булулары шарт. Исхаковлар гаиләсендә балалары әти-әни кадерен бик яхшы белә. Үзенең йөрәгендә мәрхәмәтлелек, киң күңеллелек, юмартлык, шәфкатьлелек кебек сыйфатларны сыйдырганнар гына тирә-юньгә нур һәм шатлык таратырга сәләтле. Нәкъ бүгенге тапшыруыбызның геройлары ирле-хатынлы Исхаковлар кебек. Өйгә итүче юл проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Юлларыгызның һәр чак уң булуын теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз.